94 яшында да ул гәүдәсен төс һәм горур тота. Бүген Тәлгат Янбаковны җиңү бәйрәме белән ул яшәгән йорт ишек алдына ук килеп котлады. Парад та нәкъ менә аның хөрмәтенә уза. Призывался в 44 году. Мама, я вернулся домой. Мама, я вернулся живой. Үзләр яшьләнсә дә, алар шатлыктан гына танмады. Ветеран Тәлгат Янбаков элемтәче булып хезмәт итә, биек җиңүне Польшада каршылый. Бүген ветеранның күкрәгендә тагын бер медаль өстәлдән Росгвардия федераль хезмәте юбилее уңаеннан тапшырдылар. Я в восторге. Мин шул кадәр бәхетле, мине хөрмәт итеп килгәннәре өчен зур рәхмәт. Бәйрәм бик тә ошады. Biz kildek yolunda поздравлять итәргә, шундый батур бәйрәм белән сугышта халык авыр вакыт булды, выдержали. Бу парадны Александр Сафонов өчен оештыралар. Ул Ленинград камалышында була. Ветеранны бәйрәм белән котларга хәтта күрше йортлардан да килгәннәр. Аны һәркем хөрмәт итә. Настроение поднялось. Шул кадәр кәефләр күтәрелде, операциyaдан соң аның бер кая да чыкканы юк иде. Тамашаны рәхәтләнеп күзәттек. Бөек Ватан сугышы ветераннары хөрмәтенә бүген оркестр уйный, җырлар яңгырады, шигырьләр укыдылар. Мондый тантаналы парадлар әле республика районнарында да үтәчәк. Руслан Хусудинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.